Һәм инде, кардәшләрем, әлбәттә, чынлап та бу бик зур вакыйга. Менә бу Мигъраж вакыйгасы дип атала. Һәм ул төнне була, төнне. Ләкин бу кыссаны искә төшерүебездә сәбәбе шунда булды. Чөнки Пәйгамбәребездән соң булган, сахабалардан соң булган, табиннардан, зур имамнардан соң булган, килеп чыккан мөселманнар, алар шушы зур вакыйганы зур итеп күрәләр. Әйе, чынлап та зур вакыйга. Ләкин артып китәләр, арттырып җибәрәләр. Һәм әйтәләр, кара зур вакыйга, кара зур нинди кичә, әйдәгез әле без моны билгеләп үткәрик әле. Һәм аңа көн бирделәр, ул 27нче Раҗаб дип атадылар. Һәм аңа инде кайбер гыйбәтләр билгеләделәр. Менә шул хәлле намаз укырга кирәк, шул хәлле гыйбәт кылырга кирәк, менә шул хәлле зикр әйтергә кирәк, менә шул хәлле дуга кылырга кирәк. Һәм үзлекләреннән яңа әйберләр уйлап таба башладылар. Әмма гарда без Пәйгамбәребезгә килсәк, Сахih хадисләргә килсәк, менә без ничә хадис тән җыелган Пәйгамбәребез белән булган Мигъраж хакында сөйләдек. Бу берничә хадистән җыелган. Ул Бухари сүннә җыентыгы булсынмы, ул Муслим сүннә җыентыгы булсынмы, яки Тирмизи, Абу Дауд һәм башка шуннан җыентыкларында Мигъраж хакында әсәрләр килә, риваятләр килә. Ләкин берсендә дә килми Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям шушы вакыйганы билгеләп үткәрүен. Бер хадистә килми, Мигъраж кичәсе бар икән, әйдә шунда җыелышыйк, әйдә шунда дугалар кылыйк, әйдә шунда шул хәлле рәкатьле намазлар укыйк. Пәйгамбәр вафат булгач бер сахаба да шушы кичәгә җыелмадылар, һәм аны үткәрмәделәр. Пәйгамбәребездән соң булган имамнар, туры юлда булучы галимнәр, шушы 4 мазһаб имамнары да, Абу Ханифа да, Имам Малик да, Имам Шафии, Имам Ахмәд берсе дә үзләренең китапларын искә төшермәде. Чөнки агар да кеше әйтә икән, менә бу кичәне үткәрергә кирәк. Чөнки анда шундый намаз укырга кирәк, шул хәлле зикр итәргә кирәк, шул хәлле дуга кылырга кирәк. Бу бөтенсе гыйбадәт. Моның саны бар, моның ничеклеге бар. Бу алса фикъка кергә тиеш, бу китапларга кергә тиеш. Моны хадислар белән беркетелергә тиеш. Ләкин моның хакында бер әсәр дә булмагач, фикъта булган имамнар, галимнәр үзләренең китапларына кертмәде, искә төшермәде. Ни өчен? Чөнки ул әйбер юк. Чөнки ул әйбер юк безнең динебездә. Һәм юк булганга күрә дә аның көне дә билгесез. Менә гарда тарих китапларын укысагыз, Пәйгамбәрнең тормыш юлын укысагыз, анда бер галим дә әйтми, менә Мигъраж кичәсе шундый көнне, шундый елны, шундый айны булды. Юк, чөнки ул бу. Ул юк. Ни өчен юк? Чөнки агардан үткәрмәгәч, аның көнен нинди көндә икәнлеге ансы мөһим түгел. Мөһим булмагач, Пәйгамбәребез аны безгә җиткермәде. Сахабалар аны ятлап калмадылар, аның нинди көн икәнлеген, ни өчен ятлап калмадылар? Чөнки анда бер нидә үзгәреш юк, бер нидә гыйбадәт юк. Агар да ул кичәдә бер нидә гыйбадәт булса, бер нидә зикрләр, дугалар булса, әлбәттә сахабалар аны безгә җиткергән булырлар иде. Шундый елны, шундый айны, шундый көнне Мигъраж булды. Әйе, хәтта алар ниндер саннарны әйтсәләр дә, мәсәлән, Раҗабның 27-се яки Рамазан аенда ниндидер көне яки башка айдагы ниндидер көнгә билгеләп куйсалар да Мигъражның кичәсен, яки алар ялган хәбәрләргә таяналар, яки көчсез әсәрләргә таяналар, нәтиҗәдә бер нидә таянырлык дөрес юллар белән билгеләнелмәгән. Ничә ул билгеләнсен? Чөнки сахабалар аны ятлап калмаган, билгеләп куймаганнар. Агар да шул заманда яшәгән кешеләр аны билгеләп куймагач, алардан соң ничәдер 100 елдан соң син ниндер юллар белән шамалап ниндер вакыйганы билгеләп куймакчы буласың. Шуның өчен дә, кардәшләрем, иярик Коръәнгә һәм сөннәткә. Иярик Коръәнгә, сөннәткә. Иярмик, ниндер нәрсәдер кемдер сөйли, ниндер гәзитә, журналларда язып чыктылар, менә Мигъраж кичәсен үткәрергә кирәк, менә шундый фазилатлы көн. Әйе, зур көн, зур әйбер, зур вакыйга. Ләкин Пәйгамбәребездән, сахабалардан бер нәрсә дә ирешмәде, бер нәрсә исбатланмаган шушы кичәдә ниндер гыйбәтләрне үтәү хакында. Һәм кем безнең динебезгә яңалыклар кертә икән, инде ул бидат кылган була. Кем бидат кыла икән, инде ул адаша. Адашу инде ул кайда кешене утка җиткерә. Инде бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хадисеннән чыга. Инде Аллаһ Тәгалә сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безнең кимчелекләребезгә гафу кылсын, Аллаһ Тәгалә безгә файдалы гыйлем бирсен, файдасыз гыйлемнәрдән Аллаһ Тәгалә бүрек сакласын, бүрек якын китертермәсен, бүрек Аллаһ Тәгалә безне фитләндермәсен, файдасыз булган гыйлемнәр белән.